Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Акым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның атказанган артисты, Татарстан Республикасының Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты җырчы Илүсә Хуҗина. Илүсә, исәнмесез? Исәнмесез, Данил әфәнде. Илүсә, сезнең белүемчә соңгы рәсми эш урыныгыз ул Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залы булган. Бүгінгі көндә сіз ирекле иҗатчы дип әйтергә мөмкин, шулаймы? Гадәттә менә сәнгать дөньясында бигрәк тә язучылар, шагыйрьләр арасында үзләренең көннәрен, тормышларын иҗат белән генә алып баручылар турында ирекле рәссам дип әйтәләр. Сез үзегезне менә ирекле рәссам, ирекле иҗатчы итеп хис итәсезме бүген? Чыннан да мин ирекле, бу минем өчен бик зур бәхет. Чөнки мин, мәсәлән, үземнең холкым буенча ирек яратучы кеше. Мин Хава. Шуңа күрә бу минем өчен хәтта ресурс дип әйтер идем. Чөнки син ирекле булмасаң, иҗат тукталасыман. Бу инде ирек сайлау иреге. Бу ирек иҗатның яраткан әсәрләреңне башкару. Һәм шулай ук нинди залларда, нинди режиссер, нинди дирижер белән эш итүең, шулай ук ирек. Аңа карамастан, мин бик дисциплинар кеше. Минем көн режимым бар. Ул көндәлек рутинный эштән тора инде. Гомумән, әлбәттә, ул көндәлек вокал белән шөгыльләнү. Үзеңне формада тоту инде, профессиональ яктан. Һич шиксез. Соңыннан инде ул я оркестровый репетициялар, яки инде студияда эшләү, яздыру. Аннан соң һич шиксез спорт. Шуңа күрә мин үземне ирекле итеп хис итәм менә шушы режимымда. Бу сезнең ничектер менә табигый халәтегезгә дә якынмы? Чөнки кемгәдер, мәсәлән, ирекле булу ошамаска мөмкин. Ул менә күниккән, иртән торып, эшкә бару, күпмедер сәгатьтә эшләп, аннан өйгә кайтуны, менә шул режимда эшләү аңа кулайрак. Ягъни сезгә бу режим бик барып бетми. Бу чөнки минем тормыш рәвешем. Бу беренчедән, икенчедән, аннан соң проектка әзерләнгәндә бер ара син интенсив эшлисең. Ул проектның репетициялары була, аның үзең генә шөгыльләнү периоды була, һәм шулай ук оркестровый период була, һәм шулай ук инде режиссер белән эшләү чоры була. Шуңа күрә менә бу мәлләрдә син инде күбрәк эшлисең, күбрәк энергияңны кертәсең, сарыф итәсең, инде соңыннан менә шушы ирек ярдәмендә шушы ресурсны тагын да туплау процессы бара. Әлбәттә, бу бәлки инде гади кеше өчен бик аңлаешлы момент түгелдер. Әмма аңа карамастан, минемчә, иҗат кешесенә менә шушы ирек ул һавасыман кирәк. Менә сез инде уңай якларын дип әйтегезме? Ирекле булуның иҗатта уңай якларын санап киттегез. Шулай да менә уңайсыз ягы аның бармы, юкмы? Менә бу җирендә минем әле ирекле булуым ничектер машаулый дигән мәгънәдә. Әлбәттә булгалый, сүз дә юк. Инде аны күп кенә иҗатчылар пандемия вакытында сизгәндер. Һәм шуңа күрә менә Мәдәният министрыбыз Ирада Хафиҗановна менә шушы пандемия вакытында безгә әз генә булса да ярдәм булсын өчен безне зур концертлар залына эшкә урнаштырды. Аның өчен бик зур рәхмәт. Бу чыннан да күп акча булмаса да, ул аз гына безне инде үзеңне ниндидер трек барын сизәсең, Әлбәттә, әлбәттә. Шуңа күрә без аңа бик зур рәхмәтле моның өчен. Менә сез тумышыгыз белән Чаллы шәһәреннән булсагыз да, сезнең бөтен бала чагыгыз, яшүсмер вакытыгыз, мәктәп елларыгыз ул Алабуга шәһәрендә узган. Әйтер идем, менә Алабуга шәһәрен мин әйтмәс идем, менә чын шундый татар мөхите белән яши дип. Ничектер барбер ул татар мөхитеннән бераз читтәрәк кебек миңа калса. Менә
шундый шартларда дип әйтик, менә туган телгә мәхәббәт, туган телдә аралашу, сөйләшү, сәнгатькә тартылу ничек булды? Моңа нәрсәләр яисә кемнәр этәргеч ясады? Алабуга чыннан да борынгы тарихы булган, бик матур шәһәр, әйе. Аның каравына анда яшәүче кешеләре бизи. Һәм аларның берсе ул минем әтием белән әнием иде. Һәм аларның иҗат күңелле кешеләр булуына карап инде без дә шушы иҗатта кайнап үстек. Алар үзешчән сәнгатьтә катнаштылар. Рәйхан вокаль ансамблена минем әнием җырларга йөрде. Әтием биеп йөрде. Әтигез ялышмасам, сезнең профессиональ хореограф. Әйе, ул минем профессиональ хореограф. Әнигез татар теле әдәбият укытучысы. Әдәбият укытучысы, әйе. Шуңа күрә без сеңлем белән сәхнәдә үскән балалар. Ягъни сез иҗади гаиләдә тәрбияләнгән дип әйтергә кирәк инде. Әйе. Шуңа күрә минем әтием белән әнием концертмы, спектакльмы, алар һәр вакыт безне үзләре белән алып, шушы мөхитне тудырып, гаиләдә саф татарча сөйләшеп, аралашып, җырлап, әлбәттә, мин үскән бала. Шуңа күрә мин аларга бик рәхмәтле. Менә шундый татар булмаган шәһәрдә дә безгә шундый татар мөхите тудыра алуларына бик рәхмәтле. Менә иҗади гаилә дидек, әтигез хореограф, әнигез педагог, укытучы һәм әлбәттә инде сезнең менә киләчәктә нинди һөнәр сайларга дигән сорау астында калганда, сезнең менә юл чатында, ике юл чатында калуыгыз бу табигый хәлдер. Берсе аның укытучы, берсе җырчы, мәйтмәшли сәхнә юлы. Ни өчендер үлчәү тәлинкәсе менә сәхнәгә авыша. Бу кайсы моментта булды? Бу чыннан да уйланган, төпләп килгән карар идеме сезнең сәнгать? Чыннан да бу сайлау чоры булды минем тормышымда. 11 класста инде кайсы уку йортына керү периодында булганда, чорында булганда, мин үз-үземә сорау бирдем. Мин җырламыйча булдыра аламмы? Ләкин укытучы булу теләге дә бик көчле иде. Һәм мин монда күңелем белән сайлаган профессиям иде. Минем әти-әнием каршы килмәделәр. Алар миңа тик ярдәм генә иттеләр. Ләкин бу чорда әтием шундый сүз әйтте. Балам, бу елны үзең сайлыйсың. Авырлыклары белән дә, вакыты, тырышлыгың белән дә үз-үзеңнең шушы сайланган юлыңны акла дип миңа сүз әйтте. Һәм менә шушы фикерен мин һәр вакыт исемдә тотам. Әйе. Бу наказ кебек инде, әйме? Әйе. Аңа карамастан, менә бит язмыш шундый бүләк бирде, мин укытучы да һәм җырчы да. Әйе. Барбыр укытучы итте, язмыш. Мин моңа һичшиксез бәхетле. Укытучы дигәннән, сез бит инде Казанда Әүхәдиев исемендәге музыка училищесын да укыйсыз, аннан соң инде Казан консерваториясы, һәм менә шушы ике уку йортында да сезнең әйдәп баручы педагог, ул да булса профессор, җырчы Клара Хәйретдинова. Шулай бит? Әйе. Менә әйтәләр бит, күп нәрсә әле укытучыдан да тора дип, кешенең язмышы, аның нинди юлдан ничек китүе. Сезнең менә бу очракта ике уку йортында да бер педагогта булуыгыз, аның ярдәмендә үсүегез, ул сезгә ни дәрәҗәдә уңдым дип әйтәсез? Бәхетле юл булды ул сезгә? Менә сез дөрес әйтеп киттегез. Гомумән, кешенең тормышында аның устазы бик зур роль уйный, шулай бит. Ә инде менә иҗатчы тормышында ул аеруча зур роль уйный торган шәхес. Һәм мин инде менә яшь буыннарга шуны әйтеп үтәр идем. Уку йортын түгел, устазыгызны сайлагыз. Һәм чыннан да менә минем Клара Акрамовнаның классына эләгү бик зур бәхет булды.
ул мине сайлап алуы. Һәм без аның белән шушы 9 ел буе кулга-кул тотынышып, бер юлдан атлау, бу шулай бер-беребезне аңлап, бу бит чыннан да Аллаһ Тәгалә биргән тавыш белән генә түгел. Бу тавышны ювелир сыман эшкәртә белү кирәк. Аны бозмыйча, аның менә шушы үзенчәлеген саклап калып, һәм шул ук вакытта профессиональ дәрәҗәгә җиткерү, бу бик зур осталык. Зур хезмәт. Шуңа күрә мин хөрмәтле укытучыма, остазыма, профессор Клара Акрамовнага бик зур рәхмәтле. Һәм шулай ук менә мин арабыздан вакытсыз киткән Гарай Венер Хасановнага да бик рәхмәтле. Венер Хасановна минем тормышымда шулай ук бик тирән роль уйнаган шәхес. Ул халык җырларын миңа шул кадәр аңлатып, аның тарихын, аның киләчәктә безгә кирәк булуын тәсвилләп аңлатып бирүендәдер минемчә. Шуңа күрә шушы ике шәхес миңа профессия биргән шәхесләр. Һәм мин аларга чиксез рәхмәтле һәм соңгы көннәремә кадәр рәхмәтле булачакмын. Инде менә бу остазларның эшен аңлаумча инде сез дә хәзер өлешчә башкарасыз, үзегез дәвам итәсез. Әйе. Аларның мәктәбен сез бүгенгә яшь буынга җиткерәсез. Әйе, чыннан да менә 2024 елда мин инде консерваторияны янә тәмамладым. Инде ассистент стажер буларак һәм инде мин Клара Акрамовнада 11 ел укыдым булып чыкты. Һәм инде менә бу ел уйладым да Клара Акрамовна белән без 20 ел бергә икән. Субханалла. Илсә, менә сезнең иҗатыгызга килгәндә, без сезне күбрәк беләбез, менә чит илләрдәге чыгышларыгыздан ишетеп, менә Илсә Хуҗина фәлән илдә, ул фәлән театрда чыгыш ясаган дип, сезнең бик күп контракт белән чыгышларыгыз булды. Менә әйтегез әле, бүгенге көндә бигрәк тә әйтергә кирәк Европа илләре белән, шәхсән анда Германиядә, сез инде магистратурада да укыдыгыз, шулай бит. Бүгенге көндә менә мәгълүм сәбәпләр аркасында безнең көнбатыш илләре белән, әйтик, Европа белән мөнәсәбәтләр бик үк мактанырлык түгел. Менә бу иҗатта менә бу мөнәсәбәтләр чагылыш табамы, юкмы? Ниндидер гастрольләр дип әйтикме, ниндидер контрактлар алар кимедеме? Мин былай дип әйтер идем. Бу аралар инде 2022 елда мәҗбүри рәвештә туктатылды. Пандемия елы һәм инде аннан соң СВО. Һәм менә шушы чорда мин инде үземне Татарстанда мин янә укырга кирдем. Аннан соң минем шәхси тормышымда үзгәрешләр барлыкка килде. Шуңа күрә мин бу периодта шушы чорымда үземне инде Ауропага йөрмичә Казанда төпләнергә булдым. Бәлки бу вакытлыдыр. Бәлки шушылай һәр вакыт булыр. Әлегә мин әйтә алмыйм. Аңа карамастан минем тормышымда чыннан да бик зур матур вакыйгалар. Мәсәлән, яздырырга, иҗат итәргә вакыт җитмәгән әсәрләр инде яздырылып, тәмамланды. Һәм 2022 елда безнең Эльмир Низамов белән беренче уртак альбомыбыз дөнья күрде. Шуңа күрә бу минемчә менә минем татар мәдәниятенә салган үземнең өлешем менә шушы авыр елларда. Вакытын көткән, димәк, һәр нәрсәнең үз вакыты дип әйтәләр, димәк, вакыты җиткән булган күрәсең. Шулай да менә сезне җырчы буларак, сез бит инде күбрәк опера җырчысы буларак анда чыгыш ясадыгыз. Сезне гомумән ничек кабул итә иде аудитория? Җылы кабул итә, шуны әйтәсем килә. Гомумән Рәсәйдән килгән башкаручылар шактый. Әлбәттә, бу инде Кытайлардан соң, корейцлардан соң.
аңа карамастан проектларда һәр вакыт югары дәрәҗәдә үз-үзеңне күрсәтә белүче башкаручыларны эзлиләр. Шушыны таләп итәләр. Инде менә статистика буенча да менә проектлардагы кастингларга карап торганда 10 башкаручыга бер Авропа кешесе булса, аның 3-се славян башкаручысы, монда инде Украинадан килгән, аннан соң Россиядан, Казакстан, СНГ илләрдә инде. Алар булса, аның 6-сы ул Азия башкаручылары. Шарык илләреннән дип әйтегезме? Әйе. Һәм шунсы кызык, инде мин Европадан Казанга әйләнеп кайткач, мин консерваториягә керергә булдым һәм таң калдым, чөнки безнең консерваториядә мин үзебезнең студентларны таба алмадым, чөнки анда бик күп Кытай студентлары. Моның сәбәбе нәрсәдә? Бездә беренчедән Азия илләрендә музыкант һөнәре бик дәрәҗәле һөнәр. Һәм бу белемнәрне анда алу өчен бик күп акча. Монда алар өчен монда уку арзанрак, уйсызрак та әйме? Төшә. Шуңа күрә бик күп Кытай студентлары Казанда укый. Шулай ук менә безнең профессорларыбыз да. Шуның белән анда Азиядә инде опера зуррак һәм киңрәк үсеш алыр дип уйлыйм инде мин. Яки шулай ук инде күбесе укытучы буларак үзләрен реализовать итә. Әйе. Бер цитаты китереп үтәсем килә сезнең интервьюдан. Инде бу менә Европа белән багланышлар турында сүз чыккачыннан, без анда бер кайчанда үзебезнекеләр була алмыйбыз. Шулай да мин Европада эшләвемә бик канәгать, Аллага шөкер, безне анда яраталар, хөрмәт итәләр, көтәләр. Дигәнсез 2019 елда әле бу вакытта сезнең инде актив рәвештә гастрольләр һәм контрактлар белән җөргән чырыгыз. Бүгенге көндә ни дидә булса, әйтик көнбатыш илләреннән әле тәкъдимнәр алар бармы, юкмы чыгып торамы, әллә инде алар бөтенләй тукталды дип әйтергә буламы? Дөресен әйткәндә мин кызыксынмыйм. Үзегезнең кызыксыну юк. Үземнең кызыксынуым юк. Аңа карамастан миңа хатлар килеп тора, кастингларга чакырулар килеп тора. Бу инде минем үземнең сайлавым гына. Ни өчен без Илүсә Хуҗинаны Казанның опера һәм балет театры солисты итеп күрмибез бүгенге көндә? Әллә инде сез гастрольләргә, контракт белән чыгышларга йөргәндә буш урын калмадымы икән дигән сорау туа безнең театрда? Бу шулай ук минем ирек яратуымның бер мисалы. Әйе. Миңа чыннан да бер урында утырып эшләү тар. Миңа һәр вакыт менә шушы һава кирәк. Аннан соң бер проект, икенче проект белән алмаштыргач, миңа күпкә кызык, миңа бу проектның, бу спектакльнең тушыры кызыксындыра күбрәк. Инде аннан соң аны еллар буе бер рольне башкарып, мин үземне тамашачы каршында әз генә ихлас түгеллегемне туя башлыйм. Бәлки бу шуның белән дә бәйледер инде минем ирегем. Шуны әйтәсем килә, консерваторияны тәмамлагач, мин анда прослушивание уздым. Бәлки мин бик үк яхшы да чыгыш ясамаганмындыр. Ул чорда мине алмадылар. Һәм инде мин Германияга укырга китеп бардым. Һәм инде минем гомумән Германияга китүемнең төп сәбәбе ул башка илдә, башка мөхиттә үземнең һөнәремне тагын да сыйфатлаштыру иде. Камилләштерү. Һәм инде минемчә мин үз урынымны анда таптым. Ягъни чит илдә магистратурада уку
Шулай битендә ул сезгә һөнәри яктан тагын да күзегезне ачты, үсәргә тагын да мөмкинлекләр бирде. Һәм инде сез шушы багаж белән Казанга кайттыгыз. Әйе. Менә бүгенге көндә бит менә дөньяның бик зур сәхнәләрендә әйтергә кирәк, безнең татар кызлары шоулаталар, җырлыйлар, опера җырчыларыбыз. Без инде шул Шаһимуратованы, Альбина Шаһимуратованы атыйбыз, Аида Гарифуллинаны атыйбыз һәм башкалар бар. Кайвакытта безнең тамашачыларда шундый сораулар да туа. Ни өчен менә дөнья күләмендә танылу дәрәҗәсенә ирешкән безнең кызларыбыз, ни өчен алар үзебезнең Казанда җырламыйлар, ни өчен алар безнең Казан театрында эшләмиләр дигән шундый сораулар туа. Бәлки biz аларның кухнясын аңлап бетермибездер. Менә сез нәрсә дип әйтерсез бу очракта? Әгәр дә алар Казанда гына төпләнеп калган булсалар, кем әйтмешти, бүгенге көндә дөнья йолдызлары булып татар кызлары йөрер иде микән дигән сорау да туа. Әйе, менә сез үзегез җавап бирдегез. Үзегезнең соравыгызга. Бу чыннан да бик кызыклы факт. Һәм безнең шибәр, талантлы башкаручыларыбыз инде чит илдә татар исемен йөртүләре бу чыннан да безнең өчен горурлык. Әле бу бер-ике генә сез әйттегез. Алар бик күбрәк, алар бик күп. Шуңа күрә бу безнең өчен шундый зур шатлык дөрестән дә. Без гомумән бу сорау бәлки опера театрының башлыкларына төбәлгәндер бу сорау. Аңа карамастан без аларның ничек фикер йөртүләрен белмибез. Аларның политикаларын белмибез. Алар бәлки үзләренчә фикер йөртәләрдер. Инде безнең башкаручыларга килгәндә, бу шулай ук урынын, яшәү урынын сайлау. Аларга бәлки чит илдә яшәү җиңелрәктер, Рәсәйгә карый. Монда инде менә шундый каршылыклы сорау. Гомумән мин инде үземнән чыгып әйткәндә, мин Казанда яшәргә карар кылдым. Мәркәзебез Казан, гомумән дөнья күләм аренада бик матур урын алып тора. Һәм чыннан да мин сәяхәт итүдән дә чыгып, Казаныбызны заманча, тарихы булган, уңайлы, матур, чиста шәһәр дип әйтер идем. Һәм миңа Казанда яшәүе комфорт. Шуңа күрә мин яшәү урынын Казанны сайладым, инде Ауропага да мин барып кына киләдер. 2016 елда бу үзгәреш җиленең беренче елы булды микән? Хәзер хәтерләм, беренче елы булды. Һәм сез аның лауреаты булгансыз, шулай бит үзгәреш җиленең. Әйтергә кирәк, әлеге фестиваль ул сәнгать, бигрәк тә сәнгать дөньясындагы кешеләрдә капма-каршылыклы фикерләр тудырды. Бик күп булды фикерләр. Бик күп булды андый фикерләр, тәнкыйть фикерләр дә ишетергә туры килде. Шулай бит, ни өчен әле без менә халкыбызның борынгы халык җырларын анда танымаслык хәлгә китереп, үзгәртеп, аранжировкалар белән шулай итеп сәхнәгә күтәрәбез. Бу җырларның ул бәясен төшерә дигән фикерләр дә яңгырады. Сезнең фикерегез? Инде сез ул фестивальнең лауреаты буларак, бәлки яны артык тәнкыйть дә алмыйсыздыр, әйеме? Әмма ләкин мөмкин кадәр объектив килсәк, ул безнең эстрадага яңарыш алып килдеме, юкмы менә бу фестиваль? Һәм үзегезнең нинди кичерешләр калды? Шуннан да без ни дәрәҗәдә бу халык җырларына игътибарлы булдык бу фестивальдә? Миңа сорау бирсәләр, үзгәреш җиле булсынмы яки булмасынмы дигән сорау булса, мин булсын дияр идем. Чөнки бу чыннан да безнең татар җыр сәнгатенең мирасын, тузанын сөртеп, яңадан аңа ниндидер яңа сулыш өреп, аларны сәхнәгә чыгару. Әйе, әлбәттә, уңышлы булды аранжировкалар, яки уңышсыз булган аранжировкалар да күп булды. Аңа карамастан, минемчә бу проект, ул күбрәк яшь буынга төбәлгән проект. Һәм менә шушы проектка килеп, яки инде тамашачы булган яшь буын шушы фестивальдә ишеткән җырның берсен, икесен үзенең
плейлистына әлсе, бу инде минемчә зур җиңү бу фестиваль кысаларында. Шуңа күрә мин монда бу фестивальнең булуын теләр идем. Әлбәттә, 10 җырның берсе яки 100 җырның икесе уңышлы булса, һәм инде ул безнең фондта калса, яңадан, яңа сулыш үргән форматта калса, бу минемчә зур эш. Әйтегез әле, менә сез үзегезне эстрадада күрәсезме? Ничек күрсәгез, ничек күрәсез эстрадада? Эстрада ул эстрадада гомумән тамашачы белән күрешү, ул минемчә шулай күзгә күз карашып, аралашу. Чөнки операда һәм калган сәхнәдә ул аразурак. Аразурак, форматта башкача. Форматта башкача. Әйе. Шуңа күрә бу минем өчен шундый аралашу мөнәсәбәтләр безнең белән тамашачы белән. Минем тавышымны бәлки анда кабул да итмиләрдер. Чөнки минем тавышым күбрәк академик. Әйе. Аңа карамастан, мәсәлән, менә мин исемә төшерәм телевизордан Венера Ганиеваның, Хайдар Бигичевның, Клара Акрамовна Хайретдинованың җырлауларын һәм менә шушы академик тавышлар мине опера белән кызыксынырга мәҗбүр иттеләр дип әйтер идем. Кызыксындырдылар. Әйе. Бүгенге көндә бу инде атала классик кроссовер жанры дип инде стиле, башкару стиле. Һәм минемчә мин шушы стильдән барам. Бу инде яңа классик эстрада әсәрләре. Менә сез атап үттегез, безнең җырчыларыбызда, менә Клара Хайретдинова да, шул Венера ханым Ганиева да, Хайдар Бигичев, аннан соң Айдар Файзрахманов, Рафаэль Сахабиев заманында, алар ничектер опера сәнгате белән эстраданы менә шулай параллель рәвештә алып бардылар, һәм безнең татар җырчыларына гына, опера җырчыларына гына хас ниндидер бер яшәү, иҗат итү формасы кебек кабул иттем мин. Аларның күбесе эстрадада параллель. Әйе. Менә бу параллель алып баруны сез үзегездә дә менә шундый күрәсезме? Алар кебек. Әйе, минемчә бу бик матур традиция, беренчедән. Икенчедән, урыс эстрадасында да шундый башкаручылар бар. Бар, әйе. Мәсәлән, Лев Лещенко, шулай ук Николай Басков, аннан соң Муслим Магомаев. Алар да шулай ук бу традицияны дәвам иттеләр. Бүгенге көндә дә бар ул. Мәсәлән, минем талантлы коллегаларым, ул, мәсәлән, Артур Исламов. Опера сәхнәсендә дә, үзенең эстрада проекты да бар аның. Һәм шулай ук, мәсәлән, Илмира Калимуллина, үзен академик сәхнәдә дә бик яхшы хис итә үзен. Эстрадада бик матур иҗат итә. Һәм безнең дә менә шушы традиция дәвам итсә, минемчә бик матур булыр. Һәм яңа буын опера иҗатына безнең әсәрләр аша игътибарларын бирсәләр, минемчә моңа шатланырга гына кирәк. Менә монда тагын бер момент бар, Илсә, эстрада белән опера арасында бит әле тагын бер яссылык ята дип әйтергә кирәкме? Бүгенге көндә инде бу ике арада бушлык дип әйтәләр. Ягъни, мәсәлән, музыкаль драма әсәрләре. Алар инде артык эстрадада түгел, әле опера дәрәҗәсендә дә түгел, менә шундый бер алтын урталыкта. Без инде күптәннән бит инде хыялланып йөрибез үзебезнең Казанда музыкаль драма театрын булдыру турында. Менә бу театр дип әйтик инде эшләп китсә, ул ни дәрәҗәдә менә сезнең форматтагы җырчылар өчен һәм сезнең форматтагы җырчыларга язучы, композиторлар, шагыйрьләр өчен иҗат мәйданы булыр иде. Киңәер идеме иҗат мәйданы? Әлбәттә, безнең Казаныбызда консерватория бар. Бу бит инде ерак китмичә, шушыннан туры. Урамның икенче ягына карап чыгасыз. Әйе. Безнең бик талантлы, өметле композиторларыбыз үсеп килә, аларның әсәрләре барлыкка килә. Алар белән без тыгыз элемтәдә,
аралашабыз, аларның әсәрләрен башкарабыз, һәм шулай ук куйган операларында җырлыйбыз. Шулай ук безнең яшь язучыларыбыз да үсеп килә. Ә инде җырчылар, әлбәттә, консерваториядан. Бу чыннан да бик зур, яхшы һәм бик кирәкле мәйданчык булыр иде. Шуны да әйтәсем килә, опера жанры ул чыннан да татар халкына хас жанр түгел. Без күбрәк татар халык җырларында тәрбияләнеп үскән кешеләр. Ә инде менә шушы музыкаль театр ул операга ниндидер менә шундый күпер сыман булыр иде. Һәм күп кенә безнең классик булган әсәрләрне Салих Сәйдәшевнең наемщикларын, зәңгәршәлләрен анда да куер идек. Һәм шулай ук, мәсәлән, Җәүдәт Фәйзинең Башмагым музыкаль комедиясе. Бу минемчә бик зур һәм бик операга ярдәм итәрлек площадка булыр иде. Менә репертуар дигәндә менә сез берничә әсәрне атап киттегез, әйме? Кайбер сәнгать белгечләре белән аралашканда бу темага безнең бит әле музыкаль драма театрын туендырып торырлык репертуарыбыз ул кадәр күп түгел дип әйтүчеләр дә бар. Менә бу очракта нишләргә? Бу менә репертуарның, әгәр дә чыннан да шулай икән, репертуарның бүгенге көндә әле күпмедер дәрәҗәдә ярлылыгы ул кире процессны тудырмасмы аннары? Бу инде безнең гомумән шушы театрның башлыкларыннан торыр дип өметләнәм. Анда яхшы, алга караучы һәм гомумән яшьләребезне кызыксындыручан башлыкларыбыз булса, минемчә бу процесс бик матур һәм уңышлы булыр. Бу инде башкаручыларга да кагыла. Менә репертуар дигәннән безнең чынлап торып менә шушы татар операсы, татар сәнгать дөньясында шуннан да вакыйга булган бер операга тукталып үтәсем килә, ул да булса Кара Пулат. Әйеме, сез аның инде кабаттан икенче тапкыр сәхнәгә кайткан чорында Нәркис партиясын башкардыгыз. Нәркис партия. Аның бит инде менә беренче куелышы шулай ук опера сәхнәсендә түгел, Академия театрында түгелрәк әйтсәк, Тинчурин театры сәхнәсендә куелды. Һәм дә инде ул яңадан 8 елдан соң кабаттан кайткач та менә шул театр сәхнәсендә куелып, инде Болгарда ачык һавада без аны күрдек. Әйтегез әле, менә сезнең бу операга кирип китү тарихы ничек булды? Сез бит инде беренче куелышында җырлаган солист түгел. Ул вакытта кем җырлады һәм ни өчен сезне чакырдылар Кара Пулатка? Чыннан да Кара Пулат операсы ул татар мәдәниятендә зур вакыйга, минемчә. Бу әсәр музыкаль оформление буенча гына матур булып калмый, аның тарихы тирән, эчтәлеге тирән һәм безнең җирлек белән бәйле тарих. Чыннан да бу әсәр 2015 елда беренче тапкыр куелды. Ул вакытта мин Алманиядә булдым. Минем үземнең уку чоры һәм шулай ук проектлар чоры иде. Мин анда кайта алмадым. Сезгә чакыру булды шулай да, яме? Әйе. Һәм анда башкардылар, ялгышмасам, Гульнора Гатина белән Рузиль Гатиннар. Инде 8 елдан соң аның янә куелышында анда гомумән яңа солистлар, яңа состав туры килде һәм җыелды. Без аны бик яратып, бердәм гаилә булып, киридән яңадан сәхнәгә кайтардык. Гомумән ул әсәр тик җылы хисләр генә тудыра торган әсәр, чөнки монда әле һәрберебезнең үзебезнең шәхси бу әсәргә
мөнәсәбәте. Әйе. Ялгышмасам, бу әсәрне менә сәхнәгә кую сроклары бик шикләнгән булган. Бер айда куйдык. Кыска гына вакыт эчендә чыгарырга туры килде, әйеме? Без ул әсәрне бер айда куйдык. Чыннан да опера бер айда куелмый. Куелмыйды, әйе. Әйе. Шуңа күрә без шул кадәр бу проектка, урысча әйткәндә, трепетно, ихлас яратып өйрәндек һәм кирдек. Һәм гомумән аның Булгарда куелышы бу чыннан да безнең өчен, башкаручылар өчен беренчедән иң зур вакыйга иде. Һәм икенчедән, минемчә, ул татар халкы өчен гомумән нонсенс. Татар операсы Open Air Булгарда куелган әле юк иде бер кайчанда. Менә минем үземә Тинчурин театрында да премьерасын карарга туры килде. Менә шу яңадан куелган чорда инде, әйеме? Шуннан да шәхсән миңа ул бик нык тәэсир итте. Аның эчтәлеге дә, аның музыкасы да, һәм дә инде сәхнәдәге куелышы дип әйтгәндә, лазер утлары белән ул әйләнеп торган Карапулат, әйеме? Менә сезнең фикерегез, сез актер буларак шунда менә залга җырлаган кеше буларак залның реакциясын күрергә туры килдеме, сизәргә туры килдеме һәм кабул итү ничек булды ул чорда? Чыннан да бу опера бик кыска, ул сәгать ярым. Әйе. Шушы сәгать ярым эчендә тамашачы шул кадәр анда тиз кирип китә һәм шушы эмоцияларны безнең белән яши. Хәтта Карапулат янганда елаган тавышларны ишеттем. Залдан, әйе. Бу чыннан да әсәр димәк тәэсир итә. Димәк, бу әсәр безнең тамашачыбызга кирәк. Чөнки бу бик күп эмоциялар уята торган әсәр. Ә инде аның Open Air форматында яки инде менә театрда куелу һәм аның даими рәвештә булуы, бу инде безнең тамашачыбыздан тора. Бәлки монда инде күбрәк реклама да кирәктер. Мин шулайдыр да дип уйлыйм, фикер йөртәм үземчә. Ул бит инде бүгенге көндә афишаларда юк хәзер Карапулат. Шулай бит, бер генә театрда, репертуарда юк. Ул менә вакытлыча куелды һәм тагын кайчан буласын әле без әле түгел генә әйтә алмыйбыз. Бәлки менә бу музыкаль драма театры эшләп китә калса, бәлки ул аның репертуарында булырга тиешле. Булыр дип өметләнәм. Һәм шуны әйтәсем килә, бу Митимир Шәрипович Шәймиев ярдәме белән куелды. Аның заказы буенча язылган әсәр. Гомумән безнең дәүләтебез ягыннан опера иҗатына зур игътибар бар, кызыксыну бар. Митимир Шәриповичка бик зур рәхмәт. Рәисебез Рөстәм Нургалиевич Минихановка бик зур рәхмәт. Шулай ук әлбәттә министрыбыз Ирада Хафиҗановага бик зур рәхмәт. Менә шундый катлаулы авыр проектны гомумән театр базасында булмаган, опера театрында базасында булмаган академик театр сәхнәсендә кую, ул чыннан да бик зур чыгымнар һәм тырышлыклар сорый торган проект. Менә без инде яшьләр темасына бераз тукталып үттек һәм сезнең остаз буларак бүгенге көндә яшьләр белән эшләвегезне дә беләбез. Һәм дә инде яшьләрнең сәнгать дөньясында, мәдәният дөньясында үзгәрешләре, аларның үсешләре белән кызыксынып барасыз дип уйлыйм. Бүгенге яшьләр алар нинди иҗатта, әйтик, аларның иҗатта әйтер сүзе бармы, аларга игътибар итәләрме? Игътибар итәрлек проектлар бармы бүген яшьләрдә? Бүгенге көндә гомумән талантлы яшьләребез әлбәттә бар. Һәм бу талантлар ничек үсүе дә аның заманасына карый. Инде менә интернет киң кулланышта булгач, без күбрәк, тизрәк беләбез информацияны. Тиз барып ирешә. Әйе. Шуңа күрә бу инде үзенчә күрә хәзерге яшьләргә юлны кыскарак тота, минемчә. Аңа карамастан тырышлык һәм талантны теге бер каяда куеп булмый. Шулай ук көндә
шөгыльләнергә кирәк. Шулай ук телләр өйрәнергә кирәк. Бу бик четерекле һәм бик авыр мәсьәлә дип әйтергә, чөнки син үзеңнең иҗатың белән әле параллель рәвештә телләр өйрәнеп, үзеңне күрсәтә белергә тиеш, чөнки чит илдә синең белән берәү дә урысча сөйләшмәс. Инглиз, я инде алман, итальянча сөйләшә белү бик зарур. Минемчә, менә музыкаль театр булса, әлбәттә ул яшьләргә җиңелрәк булыр иде. Инде менә бу чорда Авропа белән аралар сунган чорда талантлы яшьләргә чит илгә бару чыннан да катлаулырактыр хәзер. Ягъни аларга үзебездән ниндидер аларның таләпләренә җавап бирерлек сәхнә, мәйдан кирәк. Мәйдан кирәк һәм гомумән спектакльләр кирәк. Шулай бит. Бу инде иҗатчы өчен бик мөһим факторлар. Кислород кебек. Аны яшәтә, сәхнә яшәтә, иҗат яшәтә. Без Илүсә Хуҗинаны җырчы буларак, bir яктан караганда инде сәхнә эстрада җырчысы буларак бүген күбрәк кайда күрәбез? Менә мин белүемчә, сезне хөкүмәт югарылыгындагы концертларда күрәләр, чакыралар. Бу нәрсә белән аңлатыла? Димәк, ул концертларда эстрада гына түгел, эстрададан әле югарак, зәвыклы формат булырга тиеш дигән аңлатам. Хөкүмәт чаралары гомумән ул күбрәк безнең килгән кунакларыбыз, зур затлы кунакларыбызга үзебезнең мәдәниятебез белән таныштыру, шулай ук халык җырларын күрсәтү, гомумән мәдәниятебезнең нинди киң булуын тәкъдим итү мәйданы. Шуңа күрә бу сәхнәдә күбрәк без инде менә шушы халык җырларыннан башлап опера арияларын башкару. Әлбәттә, бу эстраданы берничектә кимсетү түгел, әлбәттә. Ләкин менә шушы берничә минутта, мәсәлән, шул бер сәгать эчендә безгә барлык инҗи мәрҗәннәребезне күрсәтәргә, өлгерергә кирәк. Шуңа күрә бәлки монда инде артистларны да шулай шул күзлектән чыгып, шул күзлектән һәм дәрәҗәдән сайлап алалардыр. Шулай да менә бүгенге көндә сез ниндидер программалар белән концертлар әзерләү процессы барамы, юкмы? Мәсәлән, шул ук Казан тамашачысына анда җырлый Илүсә Хуҗина. Рәхим итегез, килегез. Әллә бүгенге көндә сольный дип әйтәбез инде без, концертлар оештыру шактый катлаулы мәсьәләме сезнең өчен? Бу инде беркемгә дә сер булмаган факт. Гомумән театрлар, алар дәүләт ярдәменә мохтаҗ. Алар үз-үзләрен акламыйлар. Һәм гомумән академик сәхнә ул бик катлаулы сәхнә. Шушы сәхнәдә үзеңнең урыныңны табу һәм шушы сәхнәдә зур, матур оркестр белән концерт бирү бик күп чыгымнар сорый. Мин әлеге моментта шушы чыгымнарны чыгарып, дип әйтик инде, тулы зал җыя алырмын микән? Менә бу бик зур сорау. Һәм ул бит бер генә түгел, аны шушы концертны аклар өчен аны берничә концерт бирергә кирәк. Шуңа күрә әлеге мизгелдә мин әле аңа әзер түгел. Шушы чыгымнарга. Әлбәттә, программа ул әзер, ул һәр вакыт бар. Мин концертлар бирәм. Ул инде ниндидер камера сәхнәләре, музейларда, гомумән бәләкәй кече сәхнәләрне мин бик яратам. Һәм ул концертларым минем хәйрия концертлар.
мин аннан килгән акчаларны инде республика клиника балалар хастаханәсенә тапшырам. Әз генә булса да иҗатым менә шушы балаларга ярдәм итсен дип тырышам. Рәхмәт сезгә, Илюся. Шуннан да шикерсез әңгәмәгез өчен сезгә әлбәттә инде иҗади уңышлар, инде устаз, педагог буларак инде киләчәктә Илюся Хуҗина укучысы, аның студенты, аның шәкерте дигән менә шундый сезнең шәкертләрегезне күрергә язсын. Сезгә сәламәтлек һәм иҗат юлларыгыз һәр вакытта киң булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Бер юл булса да җыр җырлап китсәм мөмкин. Әлбәттә. Мин инде тәкъдим итәргә бераз кыенсынып утырдым. Әгәр дә үзегезнең теләк бар икән. Гадәттә бит опера җырчыларын менә аларның тере музыка коралсыз акапеллага җырлавы ул һәр вакытта менә тамашачыда, хәтта опера сәнгатен әле бик аңлап бетермәгән тамашачыда да соклану хисләр уята торган. Рәхим итегез. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә.